Сәлем дуслар, ТМТВ'да топ-клип тапшыруы. Бу атнада хит-парадта нинди үзгәрешләр барлыкка килгән, кем нинди урыннар яулаган, тиздән ачыкларбыз. Һәрбер кешегә ялгызлык кирәк. Үзе генә уйларга батып, үзе белән булырга кирәк ди галимнәр. Өйдә ялгыз калгач, резидентларыбыз нишләргә ярата икән? Нәрсә белән шөгыльләнәләр икән? Бу сорауларга алдагы сәгатьтә җавап бирербез һәм резидентларыбызның урыннарын билгеләрбез. Топ-клип тапшыруы һәр вакытта яңа клиплар белән тулыланып тора. Яңа клипны каршылар өчен һәр атнабыз бер клип белән саубуллашырга мәҗбүрбез. Бу атнада кызганычка каршы искәрмә түгел. Шулай итеп, алдагы клипны топ-клип кысаларында соңгы тапкыр карап узабыз. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп ушакны басарма, бәлки эссе якыннардан Жέλы пардай күкә ашарма. Сынауларга тулы дөнья, үз максатыңа син тугры кал. Алда юл авыр булса да, башканы саларга ашыкма. Игеләнгән шакта барып бара, яңа таңнар алда бар эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Безнең өчен, сезнең өчен шатлыклы хәбәр. Хит-парадта яңа клип. Атнаның премьерасын каршы алыгыз. Әлеге клип топ-клипта узак булыр микән? Монысын сез хәл итәсез. Тавышларыгызны жәлләмәгез. Исеңдәме җаным синең белән тәүге кабат очрашулар. Шул мәлдән соң безнең гашыйк җаннар гомерлеккә бергә кавыштылар. Тынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга-кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Yıllar uza biz senin белән, шулук күркәм шулук гашыйклар. Туры булган безнең мәхәббәткә, барча галәм хәрчә шаһитлар. Кулга-кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Кулга-кул тотынып гомер юлын үтәбез без гомергә бергә. Минем гашыйк күзләр синең күздә, синең күзләр минем күзләрдә. Мәхәббәтнең җимешләре булып, иминсә газиз балалар. Тырышканда барсын Ходай бирә.
g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar mening ko'zlarda. Qo'lga qo'l tiqinib g'amir yo'lan o'tamiz biz g'amir birga. Mening g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar mening ko'zlarda. Mening g'oshik ko'zlar sening ko'zda, sening ko'zlar mening ko'zlarda. Илзида Госманова ise башка резидентлардан айырмалы буларак, ялгыз калгач ук прическалары, макияжы белән экспериментлар ясарга ярата икән. Нәкъ та шул мизгелләрдә нинди прическа кайсы җырга килешәчәген ачыклый да инде ул. Прическа, макияж белән экспериментлар үткәргән вакытта матур музыка уйнап туру бик мөһим Илзида өчен. Хәзерге мизгелдә Илсиданың клибын карыйк. Караган вакытта 13:20 номерына топ клип 231 саны белән SMS хәбәрләр юллыйк. Telyeş kızıl balam, şık cemeldi yüzünü de, mehabbetine sağış ettin. Tır almadın sözünü de, düşlerime gire alanı da kızıl balam. Şunda meni gidersin deyip Aladan ameli haman, düşlerime gire alanı da kızıl balan. Şunda meni gidersin deyip Aladan ameli haman. Alan Türkiye kızıl balan, yazların şeşek ata, şulak şeşkelerge qarab, köngülüm sina qayıda. Düşlerime gire alanı da kızıl balan. Şunda meni gidersin deyip Aladan ameli haman, düşlerime gire alanı da kızıl balan. Şunda meni gidersin deyip Aladan ameli haman. Yaktı olan kızıl balan, hatireler uşağı utan olup suğa salar. Mehabbetinin kuşağı düşlerime gire alanı da kızıl balan. Şunda meni kütersin deyip Aladan ameli haman, düşlerime gire alanı da kızıl balan. Şunda meni kütersin deyip Aladan ameli haman. Şunda meni kütersin deyip Aladan ameli haman. Aladan ameli haman.
Өйдә кеше булмаганда, рәхәтләнеп кычкырып җырлый башлыйм ди Фирүзә Париж. Бик үк хисләнеп китсәм, күптән киелмәгән киемнәрне шкафтан чыгарып, аларны киеп җырларга яратам ди. Аларны кигән мизгелләрне сагынып, бераз моңсуланып та алам ди Фирүзә. Күзләрегез күзләрдә клип ошаса, Топ клип 233 кодын 1320 номерына юллагыз. Мин бәхетле синең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык куанышлар белән яшик җаным гомергә, яшик җаным гомергә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Синең якты карашыңда күңелемне күтәрә, бергә җиңел, бергә рәхәт сынауларны үтәргә, сынауларны үтәргә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Миңа бит ул син кирәк, сиңа бит ул мин кирәк. Яшик гөрләп бер-береңә һәр вакыт булып терәк, һәр вакыт булып терәк. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Марат Яруллин безнең сорауга җавапны озак уйлап тормады. Әйе, ул өйдә үзе генә калган чиракта бик каты йокларга ярата икән. Беркем дә комача уламый, рәхәтләнеп йоклыйм ди Марат. Марат, бик күп йоклама. Яшьлек бит ул бер генә, барысына да өлгерергә кирәк. Әлегә Мәскәү егете өлгер бугай. Әйдәгез, клибын карыйк. Кара күзләрең.
küleş matur karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Tiksin gene minim yüreğimde, başkalarga uğrunu yuğanıda. Minim için var, minim için sen tuğansın yaktı dünyaga. Seni yaratıp meni duya almayım, göz aldımda her çak izlerin. Senin güleş matur karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Seni yaratıp meni duya almayım, göz aldımda her çak izlerin. Senin güleş matur karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Benim mehabetim güçlü yalkın, sevgi hissi dolu yürekке. İsmini kabat kabat eytem, ul bitmenim yar su yürekte. Seni yaratıp meni duya almayım, göz aldımda her çak izlerin. Senin güleş matur karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Seni yaratıp meni duya almayım, göz aldımda her çak izlerin. Senin güleş matur karaşların, unutulmaz kara gözlerin. Ялгыз калуның файдасы бик зур икән. Әлбәттә, син үзеңне ишетә, фикерләреңне барлый аласың. Кыскасы, ялгыз гына калырга мөмкинлек таба алсагыз, сез бәхетле һәм үзегез белән гармониядә булу күпкә җиңелрәк булачак. Ләкин ялгызлыгыгыз вакытлыча булсын. Күп дигәндә 1-2 сәгать. Әйе, ә менә ялгыз тормыш ачуларын беркемгә дә татырга язмасын. Экранда безнең киләсе резидентыбыз. Синдәй утны, синдәй шукны булмагандыр күргәнем. Башларымны әйләндердең, җаныма ут үрләдең. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Әйдә, эшләп карыйк. Йөзләреңдә кояш микән, әллә ай нурларымы? Урыныннан купкан йөрәк, аны син урладыңмы? Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын. Сине күрдем, шунда белдем, яратуның шып-шынын. Шырык-шырык көлеп торган, син кычыткан шып-шыгын.
Ашлығын сүйіп, әлі ялғыштым мекен. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын. Шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын. Астағафирулла. Көпе күндіз ұялмайша тартып отыра. Ақнұр қымы? Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын. Шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Сені көрдім, шонда білдім, яратуның шыпшынын. Шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Шырық-шырық күліп тұрған, сен қышытқан шыпшығын. Сен қышытқан шыпшығын. Эльмира Галимова үзе генә калу мөмкинлеге барлыкка килсә, шунда ук музыка язарга утыра икән. Шул ук вакытта ул рәхәтләнеп ял итә икән. Ләкин музыка язарга утырыр алдыннан өйдә барлык эшләрне эшләп бетерү ягын карый. Аннан соңгыдан күңеленә ятышлы эш белән шөгыльләнә Эльмира. Клибына күз салыйк һәм 1320 номерына клипның саны белән тавыш юллык дуслар. Балқыттың сен бардың яған, милләтімнің данан исемен. Ғазиз жерім, минем башқалам, айырылып тұра башқалардан. Айырыла башқа алалардан. Ойлы да сен, нұрлы да сен, мұңлы да сен, ей қазан. Мұңлы да сен, ей қазан. Үміт бағлап яши халық
Буш вакыт дигәннән Эльвинага бу бәхет еш татымый. Ни өчен дисәгез, чөнки ул һәрвакыт кеше арасында кайный, эшләр буенча йөри. Буш вакыты барлыкка килсә дә, ул бу вакытын баласы белән үткәрә. Кызы белән сез аны бик еш күрергә мөмкинсез. Эльвинаның клибын топ клип кысаларында карыйк һәм әлбәттә тавыш бирергә онытмыйк. Күңел өчен генә булсын әйдә, алда мине юри сөям диген, жаннарымда давыл басылсын да, кояш нуры күмсен күңел күгә. Alda mine eyde, alda mine, alda mine kilesi yese, alda mine kile, aldanası. Sin kabızgan utta kiyesi. Heyde bitsin yansın dürülep yürek, mehabetsiz ona nerse girek. Süyülerde adaşasım kile, bir yanasım kile, dik şul dille. Alda mine eyde, alda mine, alda mine kilesi yese, alda mine kile, aldanası. Sin kabızgan utta kıyası. Alda mine kilesi yese, alda mine kile, aldanası. Sin kabızgan utta kıyası, sin kabızgan utta kıyası. Лилия, син ялгыз калырга вакыт табасыңмы ул? Юк шул, сәбәбен үзең беләсең. Безне аңлаучы әниләр бардыр тамашачылар арасында. Алар ялгыз калырга ничек җай табалар микән? Мин беләм, әлбәттә ул әби-бабайларның ярдәме. Бу бик зур ярдәм минемчә. Топ клипта клипларны барлау дәвам итә. Алдагы артистның клибын карыйк. Ошаса, тавыш бирергә онытмыйк. Тапшырубыз шундый тиз бара, инде 3нче урынга да килеп җиткәнбез. 3нче урын иясенә сүзне бирәбез. Hamon alga dәшә, яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым
Башларга бурылышлар кертеп, Ходай бирә меңнән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы, канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Хыялларым җитәкләшеп, хыялларым җитәкләшеп. Ялгыз гына калсаң, күпме эш эшләргә була. Кино карарга, музыка тыңларга, өй җыештырырга, йокларга. Спорт белән шөгыльләнергә дисеңме? Бераз спа процедуралары дисеңме? Без бераз хыялланып киттек бугай. Тапшыруны дәвам итеп, алдагы клипны карыйк һәм тавыш бирик. Лайыклы икенче урынны да тапшырыйк. Экраннарыгызда көмеш медалиясен каршы алыгыз. Бал кирәк, гел кирәк димәдең, күңелгә ут салдың, шуңа сайладың. Үзеңә караттың, üzülеп яраттым, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Bilgine күңелдә, сүзләрең бит шуңа йөрәк түрендә. Сөям сине дидең, җаным минем дидең, хәзер кирәк түгел миңа башка берәүдә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Хыдайдан сыраган бәхет юлдашым, бирче бир кулыңны, барыр юлларымны, бары телим синең белән генә үтәргә. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма, ялгызын җаныма, сөеп кара әле бер тагыны да. Кил утыр яныма.
yanıma Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр yanıma Yalgısın жаныma Сөйіп қара әлі бір тағыны да Кел отыр yanıma Yalgısın жаныма Сөйіп қара әлі бір тағыны да Сөйіп қара әлі бір тағыны да Сөйіп қара әлі бір тағыны да Динара Рәхимова да искәрмә түгел. Үзе генә калганда бик нык җырларга ярата икән. Шулай шул артист кеше, гел җырлый инде ул. Былай гына да түгел, үзенә тәнкыйть яудырып, көзге алдында җырларга ярата икән ул. Афәрин, Динара. Үзеңә карата таләпчән булу яхшы күренеш. Динараның клибын да карабызык. Һәм экрандагы саннар белән SMS хәбәрләр салырга онытмыйк. Каршы алыгыз, бу атнаның җиңүчесе. Әлеге клип иң күп тавышлар җыеп беренче урынны яулады. Яшьлек үтеп китәр Үтәгәннәр кайтмас Танар табада датмас Күңелләрне ямле Матурлык һәм ярату Яратып яшикле Яшик безне яратып Елмаек без һәр көнегә Елмаек без һәр көнегә Елмаюлы якты йөзләр булсын иде Һәр көндә Яшь-гомер бер генә Безнең кулда бәхет, яшик без рәхәтләнә. Юлларыбыз уңар, яшьлектән матур узар. Сөенеп яшикле, яшик без сөенеше. Елмаек без һәр көнегә, елмаек без һәр көнегә. Елмаюлы якты йөзләр булсын иде һәр көндә. Яшь-гомер бер генә. Яшь-гомер бер генә. Чирлектә безгә нәтиҗә. Күңелле яшәкмә. Тормышын яратып. Дуслар, менә шулай инде ул. Безнең резидентларыбыз белән вакыт тиз уза. Тапшыруыбыз ахырына да якынлашкан. Яраткан клибыгыз өчен тавышларыгызны бирергә онытмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.